Qaynar sәламнәремне TMTV kanalының muzikal biyiklik hit paradында sizgә кадерле тамашачылар җиткерәм мин Ранил Нуриев. Бүген без җырчыларның гаиләләре турында сөйләшербез. Үзләренең гаиләсе генә түгел, аларның әти-әниләре белән дә якынрак танышып китәрбез. Бу теманы без юкка гына күтәрмибез, чөнки тиздән бөтен Рәсәй гаилә көнен бәйрәм итәчәк. Шуңа күрә без бүген гаиләгә генә хас җылы атмосферага чумарга булдык. Игътибар, без башлыйбыз. Бүген хит парадыбыздан кызганычка каршы моңлы тавыш иясе, соңдыр шул соңдыр җыры белән меңләгән тамашачыларын йөрәген тетрәндергән Филүс Кахиров китә. Аңа иҗади уңышлар, яңа үрләр яулавын теләп, киләсе очрашуны көтеп калабыз. Илемереп көткән, яшьлекләр үткән, оныткансыңдыр. Син мине күптән оныткансыңдыр, соңдыр шусыңдыр, язмышлар шулдыр, ялгышлар шулдыр, оныткансыңдыр, соңдыр шусыңдыр, язмышлар шулдыр. Yalğışlar şuldur. Әлеге мизгелдә хит парадыбызга шын мәгънәсендә гаилә сүзенең әһәмиятен аңлаган җырчы, 3 бала әнисе булуына карамастан, яхшы формада булучы Ландыш Нигъмәтҗанова аяк баса. Аны алкышлар белән каршы алабыз, дуслар. Иркем йөргән серле бакчалардан, кызыл чәчәк алып кулыма, мәхәббәткә юрап та
Радик Юлиакшин әле өйләнмәгән. Җырчының сүзе буенча, ул 30 яшькә кадәр өйләнергә дә җыенмый. Аның гаиләсе, аның әнисе. Әни балачактан ук минем иҗатка карата омтылышыма уңай карады. Гел ярдәм итте. Әле дә әни минем янда. Гастрольләргә дә минем белән йөри дип сөйләде Радик Юлиакшин. Елама ярсыма җыры белән Радик бүген 9-нчы урында. Җырчы Индеева узган атнада кебек үк бу атнада да 8-нче урынны яулый. Киләсе атнада аның хәлләре нинди булыр икәнне бары да сездән тора, дуслар. Гаилә темасына килгәндә, интернет челтәрләрендә Индееваның туй күлмәгендәге фотолар барлыкка килде. Күпләр аны кияүгә чыкты дип уйладылар. Ләкин бу ни бары клип өчен ясалган фотосет булган. 8-нче урын иясен экраннарыгызда каршы алыгыз. Belki gül bulur, hoş ise gül bulur.
Язман мин. Син гына зинһар миңа тимә, канатларың каерылыр кинәт. Йөзекләре хыял үтемә үргән, сәдәләремне беләп, кысалый ишмә. Янына килеп, аңа күз яшьләремне түгән. Җепләре сүттеләр, җепләре сүттеләр, җепләре сүттеләр. Ла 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 ла. Җырчы чәчкә барыбызга билгеле булганча, хәзер бик күңелле мизгелләр кичерә. Тиздән, бик тиздән ул әни булачак. Кем көтеләсен сер итеп калдырдылар. Иң мөһиме, исән сау тусын дип комментарий бирде чәчкәнең тормыш иптәше Ирек. Табибларның фаразлары буенча, бала август айында туырга тиеш. Бу атнада чәчкә 7нче урынны яулый. Ишекне син яптың, башканы син таптың, мин көтәрмен диеп уйладым. Ялгызлык бик яман, тик мин ялгыз калмам, тормышымнан мин әле туймадым. Карганып язмышка, буылып сагышка, мәңге яшәрмен дип ялгышма. Мин синнән көчлерәк, табармын бер терәк, хисләремә бүтән ябышма. Китүләр бик авыр, җаннарны өшетә, сулкылдый күңелдә үпкәләр. Артыңа борылма, яныма ыргылма, хисләр үдерли дә үтәләр. Карганып язмышка, буылып сагышка, мәңге яшәр бу дип ялгышма. Мин синнән көчлерәк, табармын бер терәк, хисләремә бүтән ябышма. Карганып язмышка, буылып сагышка, мәңге яшәр бу дип ялгышма. Мин синнән көчлерәк, табармын бер терәк, хисләремә бүтән ябышма. Ник кабат кайтасың, җанга ут саласың, йөрәгем ачкычы бүтәндә. Ир булып кала бел, мәхәббәт була бер, үткәннең тузанын күтәрмә. Карганып язмышка, буылып сагышка, мәңге яшәрмен дип ялгышма. Мин синнән көчлерәк, янымда бар терәк, хисләремә бүтән ябышма. Карганып язмышка, буылып сагышка, мәңге яшәр бу дип ялгышма. Мин синнән көчлерәк, янымда бар терәк, хисләремә бүтән ябышма. Мин синнән көчлерәк, янымда бар терәк, хисләремә бүтән
Илдар Әхмәтовның әти-әнисе Әнвәр абый белән Сәрия апа инде олы шәхесләр һәм хәзер лаеклы ялда. Авылда мал карап балаларының ялга кайтуларын көтәләр. Илдар тормыш иптәше белән Ислам һәм Айдар исемле 2 ул тәрбияли. Олысына 6 яшь булса, кечесенә ни бары 3 кенә яшь. Балалы солянка концертының һәм ТМТV каналында узган зур марафонның тамашачылары Илдарны олы улы белән күрә алдылар. Киләчәктә Әхмәтовлар триосын күрербез дип ышанып калабыз. Сөюімні іздеп юлға шықтым, мен басмаған соқма қалмады. Көп жерлерге алып барды юллар, бары сиңа алып бармады. Барған сайын ызын аялара, көп мейллар инде урады. Барып жетмес юллар болмайдылар, сиңа барып жетіп болмады. Барған сайын ызын аялара, көп мейллар инде урады. Барып жетмес юллар болмайдылар, сиңа барып жетіп болмады. Кетер юллар тез ашылған иде, кері қайтар юлны тапмады. Сиңа таба қаршы келген шақта, сен қол сілтеп артқа атлады. Барған сайын ызын аялара, көп мейллар инде урады. Барып жетмес юллар болмайдылар, сиңа барып жетіп болмады. Барған сайын ызын аялара, көп мейллар инде урады. Барып жетмес юллар болмайдылар, сиңа барып жетіп болмады. Сиңа барған юлда гүл қаршылы, қызыл утлар яна һәр вақыт. Язмыш аты синең тукталышны, узып китә булмый туктатып. Барған сайын ызын аялара, көп мейллар инде урады. Барып жетмес юллар болмайдылар, сиңа барып жетіп болмады. Барған сайын ызын аялара, көп мейллар инде урады. Барып жетмес юллар болмайдылар, сиңа барып жетіп болмады. Барып жетмес юллар болмайдылар, сиңа барып жетіп болмады. Кияүгә чыккач әти-әниләр саны икеләтә артты һәм мин моңа шиксез шатмын дип сөйләде Алинә Даутова. Алинәнең әти-әнисе Азат әфәнде белән Сирина апа җырчының тормыш иптәше Ленарның әти-әниләре белән Рәфыйк әфәнде һәм Нәзирә апа белән бик дус һәм бик тату яшиләр икән. Бар эшне без бергә эшлибез. Ял итәбезме, үй юабызмы, без гел бергә дип сөйләп узды җырчы. Гаиләгез матур, тату булсын дигән теләк белән аның җырына күчәбез.
Yürkeyim siskenipler gide Kirekmisin digen sözüngene Kirekmisin desin Kirekmisin Kirekmevim bilem özümden Tigi yürekine nişe giredimisin Sinen başka yaşı bilirgen Kirekmisin desin Kirekmisin Kirekmevim bilem özümden Tigi yürekine nişe giredimisin Sinen başka yaşı bilirgen Tigi yürekine nişe giredimisin Ömür boyu sigen yürek bidul İzgilge de tanığı bilmedi Barı seni gönelsiydi Anlar miken sime digenni Kirek misin desin Kirek misin Kirekmevim bilem özümde Yürekine nişe giredimisin Sinen başka yaşı bilirgen Kirek misin desin Kirek misin Kirekmevim bilem özümde Yürekine nişe giredimisin Sinen başka yaşı bilirgen Yürekine nişik iretimsin Ümidimni şuyup bulamasın Düzülmegen tügül düzülgen Yürek mina gerek midir de ol Duysa ger seni süyüden Gerek misin desin Gerek misin Gerekmevim bilem özümde Tek yürekine nişe giredimisin Sinen başka yaşı bilirgen Gerek misin desin Gerek misin Gerekmevim bilem özümde Tek yürekine nişe giredimisin Sinen başka yaşı bilirgen Tek yürekine nişe giredimisin Лейсен Гимаеваның гаилә тормышы барыбызга да билгеле. Ул тормыш иптәше, безнең коллегабыз, тәмле көрәш тапшыруның алып баручысы Булат Байрамов белән Таңсылу һәм Зифа исемле ике гүзәл кыз тәрбияли. Алма алмагачтан ерак төшми диләр. Коллегаларыбызның кызлары да әти-әнисе кебек бик талантлы балалар. Җырлыйлар да, бийләр дә. Күптән түгел алар Мини Мисс Татарстан 2016 конкурсында катнаштылар. Кечкенә Зифа исемле кызлары «Звездочка» номинациясендә җиңү яулады. Ә олы кызлары Таңсылу Татарстанның беренче принцессасы дигән титулга лаек булды. Кызларны котлыйбыз һәм Лейсен Гимаеваның «Сөюле язмышым» дигән җырына күчәбез.
сенің нұрлысын, татлысын, жылысын, тек сенің қойныңда татыдым. Тұрмышым түгәрәк, мен анда күбәләк, сен шәшкәм гүлімнің алтынын. Бар еткән барым сен, ғөмірлік ярым сен, табылған зиннәтлі табышым. Язларым булғансың, назы булып тулғансың, сен менің сөйлі язмышым. Сағыштан арынан ышығым өйірме бұранда, янадыр ялдыра, күннен күн яқтырақ, мәхәббәт йылдызым сен барған. Бар еткән барым сен, ғөмірлік ярым сен, табылған зиннәтлі табышым. Язларым булғансың, наз болып тулғансың, сен менің сөйлі язмышым. Ауырлық келгенде, башымны игенде, тұямын янымда тірегін. Көңілден ойылмас, жанымнан жойылмас, көкілерінің сен алып бөлегін. Бар еткән барым сен, ғөмірлік ярым сен, табылған зиннәтлі табышым. Язларым булғансың, наз болып тулғансың, сен менің сөйлі язмышым. Сөйлі язмышым. Айдар Галимов танылған жыршы популяр артист қына түгел, ғаиләсенә тугры әти булып та кала. Айдар әфәнденең 3 баласы бар: Гүзәл, Айгизә һәм Данияр. Аннан башка күптән түгел жыршы дәвәтидә булды. 11 майда жыршының улы кызы Гүзәл тормыш иптәше Артурга кыз бүләк итә. Баланың авырлыгы 3 кг, буе 50 см. Без Айдар әфәндене чын күңелдән шундый матур вакыйга белән тәбриклибез һәм йөрәк яшь дигән җырына күчәбез. Искән жилдәй гомер үтә көябез шуңа. Вакытыннан иртә йөрәк сер биреп куйма. Яшибез әле тынмагына. Китә көннәр
de gitti. Yap yaşaydık kişe. Gitsin günler birişme yürek. Yürek yaş deyip yaşarga girek. Gitsin günler birişme yürek. Yürek yaş deyip yaşarga girek. İse jiller ise de ise. Jil isken yakka ismedik yat ise binne. Ukrekte yürek dipkende yaşayız elle. Ömürnün bittiğin matur melle. Gile günler gile de gitti. Yap yaşaydık kişe. Gitsin günler birişme yürek. Yürek yaş deyip yaşarga girek. Baylık tugel bay bolu kese. Nilerin var özünden sen kaldırıp gitter. Jillerge uçmaslık bulsun tükken küşlerin. Olsun jirde matur işlerin. Gitte günler gille de gitti. Yap yaşaydık kişe. Gitsin günler birişme yürek. Yürek yaş deyip yaşarga girek. Gitsin günler birişme yürek. Yürek yaş deyip yaşarga girek. Gille de gitti. Yap yaşaydık kişe. Gitsin günler birişme yürek. Yürek yaş deyip yaşarga girek. Günler gille de gitti. Yap yaşaydık kişe. Gitsin günler birişme yürek. Yürek yaş deyip yaşarga girek. Gitsin günler birişme yürek. Yürek yaş deyip yaşarga girek. Zeynep Farhadinova turmuş iptaşı Züfer Bilalov bilen institutның ikinci kursunda tanışkan. 4-nче kursqa көчкәндә алар инде өйләнешкәннәр. Бүгенге көндә Зәйнәп апа белән Зөфәр абый ике улларын, Булат белән Фуатны тәрбиялиләр. Шуны әйтеп үтәргә кирәк, җырлы моңлы гаиләнең улы улы Булат җыр сәнгатеннән ерак китмәгән. Үзе җырлар язып, үзе аларны башкара икән. Авылым хатирәләре җыры белән Зәйнәп Фархадинова хит парадыбызның 2-нче урынында. Yokka koydum elimine. Sağındırgan şiddet gül yürü. Hatireler uyan kardı kırıktan. Ballaşağım şığa yege
mallarga basıp ker yudum. Iyenikiler aman şul igenler, kışıktanlar aman şul igen. Körşülerge selam birim disem, kimler isen kimler yok iken. İyi türünde minutırtkan seni, serin saklı başka birevni. Yakınlarım meni yoksun Allah, kiyelgi şidde yerine. Iyenikiler aman şul igenler, kışıklanlar aman şul igen. Körşülerge selam birim disem, kimler isen kimler yok iken. Tugan yakka kayttım elimine, uramlardan kat uradım. Bala şağım yerde arttan kalmay, oğul hadirine uralım. Iyenikiler aman şul igenler, kışıktanlar aman şul igen. Körşülerge selam birim disem, kimler isen kimler yok iken. Körşülerge selam birim disem, kimler isen kimler yok iken. Kimler isen kimler yok iken. Kimler isen kimler yok iken. TMTV kanalında ozgan zor televizyon xayriye marafonda Ilvin'nin kızı Rayana TMTV hizmetkarların gine tugel, tamaşaçılarına da özüne gaşık etti. Әнисе кебек күк күзле, ягымлы һәм сөйкемле кыз бала, әнисе кебек бик талантлы да икән. Киләчәктә нинди генә хәлләр булмый, шул чакта иң мөһиме, киңәш артыннан миңа килсен дигән теләк белән яшим дип сөйләде Илвина. Минем әти-әнием миңа бер кайчанда үз уй-фикерләрен көчләп тапмадылар һәм минем тормышыма кысылмадылар. Мин аларга шуның өчен бик рәхмәтле дип сөйләде ул. Хыянат ачысы җыры белән Илвина бүген хит парадыбызның лидеры. Котлыйбыз! Taktadın güllerini, yar ettin günlerini. Sağışlar kulene düşürdü. Üzdün biti bağırı, bilmedin kadri. Yolganını minele düşündüm. Tenlerim üşüdü, ni buldu
Яшәвем язларсыз, кичләрем назларсыз, ялгызлык шәшемне тарады. Таңнарым аталмай, төннәрем үталмай, җилләргә таралды мәхәббәт. Тәннәрем üşüdü, ни булды төшендер, нишләтте син мине хыянәт. Таңнарым аталмай, төннәрем үталмай, җилләргә таралды мәхәббәт. Тәннәрем üşüdü, ни булды төшендер, нишләтте син мине хыянәт. Яшеннең утлары кадалды, укылары, ялганның ачысы яманды. Язмышлар учагы, салкындыр кышагы, ялгызым янарга калганды. Таңнарым аталмай, төннәрем үталмай, җилләргә таралды мәхәббәт. Тәннәрем üşüdü, ни булды төшендер, нишләтте син мине хыянәт. Таңнарым аталмай, төннәрем үталмай, җилләргә таралды мәхәббәт. Тәннәрем üşüdü, ни булды төшендер, нишләтте син мине хыянәт. Тәннәрем üşüdü, ни булды төшендер, нишләтте син мине. Шуның белән, дуслар, мин Ранил Нуриев сезнең белән сау булашам. Бәхетле булыгыз, гаиләләрегезнең кадерен белегез һәм ТМТV каналыннан аерылмагыз. Пока. Деловой имидж, безупречный внешний вид, стилевые решения Китрой. Китрой.